الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد biz bugün ikinci harfni alıp getiribiz. Ул z harfi. Z harfi bizning 3 şiraqda da indi yumşaq oqila. Mesela z, zi, zu. Üstə bulğanda нәрсә дигәле? Хәрәкә, аның исеме фәтхә. Аста булганда нинди хәрәкә? Кәсра. Һәм инде өстә этер булганда ул безнең дамма дип атала инде. Ра хәрефен алганда без ничек алганык? Ра хәрефе 2 ширакта инде калын укыла дидек. Ра һәм ру. Һәм буракта инде кәср белән килгәндә йомшак укыла. Ри, ра, ри, ру. Әзә 3 ширакта да инде 3 хәрәкә белән укылганда да йомшак укыла. 3 ширакта яны бер шушы 3 хәрәкәт белән килгән дигәнне аңлата. З, зи, зу. Аның язылышы да ра хәрефенә охшаган. Бары тик өстендә инде нокта гына бар. Шулай ук зур өтер кебек төшәбез. Ра хәрефе сыман бары тик өстенә генә нокта куябыз. Ул безнең була з хәрефе. Араб телендәге з дип укылган хәреф. Ул ра хәрефенә охшаган, өстендә нокта. Мин яглаганым инде ул зонтик сыманрак дип инде. Шундый итеп куеп, мәсәлән, тамчылардай, яңгыр ява дип. Һәм инде шушы зонтикның урта җире. Шулай итеп фантазияны инде кушып, хәрефне берәр нәрсә белән инде ассоциация белән бәйләп якласак, ул безне җиңелрәк яклала инде. Бу инде һәр кеше үзе уйлый инде, әмма ләкин нәрсәдер булса инде, ниндидер предмет белән чагыштырып якласак, ул безнең истә яхшырак кала инде. Шуңа күрә безнең зонтикта з хәрефеннән башлагач, һәм з хәрефендә инде әзрәк зонтик сыманрак ясап булгач, шулай итеп рәсем ясапмы, берәр ничек истә калдырабыз икән, ул безнең озакка һәм бик ныклап истә калачак инде. Һәм з хәрефендә безнең дәфтәрләргә инде шулай ук бер бит язып куярга кирәк. Башта язабыз з фәтхә белән, з, з, з. Аннан соң бер юл язырга кирәк кәсре белән, зи. Әйткәнемчә, хәрефне әйтеп язырга кирәк. Зи, ишетерлек итеп, зи, зу, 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 з, зи, зу. Һәм шулай итеп язып инде бер бит тутырга кирәк инде. Һәм китаптан да укып карыйбыз хәле. З üstündə hərəkə nindi fəthə. Zi asta nindi hərəkə kəsrə. Asta nindi hərəkə dammı. Zu. Z, zi, zu. Oxuyubuz. Əz, iz, uz, zər, zir, zur. Raz, riz, ruz, əz, ru. Ez, ru. Bu nindi bizning belgi? Bu sakin. Нәрсә дидек без аны? Хәрефне эшләтә дидек. Бу хәрефтә инде бер нинди хәрәкә дә булмагач, ул хәреф безнең әйтелми, ул нокта сыман. Ул хәрефтә туктыйбыз. Әз, менә туктадык. Әз һәм инде хәрәкәле хәрефкә күчеп инде хәрәкәсен укыйбыз. Әз, туктадык бу хәрефтә нокта име? Ру. Монда из z hərfində sakin tора. Ona görə z hərfində туктыйбыз, нокта. Һәм икенче хәрефне кушып укып китәбез. Из, ру. Уз, нокта, ру. Ур, зу. Тагын бер. З, зи, зу. Ez, iz, uz, zer,
zir, zur, roz, riz, ruz, ezru, izru, uzru, uruzu. Hamına şulay aytып инде üstələ ro harfin 10 тапкыр укырга кирәк безгә. За harfin 10 тапкыр укырга кирәк. Әле шуңа өстәп тагын безнең яхшырак истә калсын өчен, күзебездә, кулларыбызда, телебездә күнексен өчен безгә әле бер бит әйткәнем бит, бер бит ро harfin язып чыгарга, һәм бүген өстәлдә инде за harfin бер бит язып чыгарга зәзизү. Шуңа өстәп бер бит язырга кирәк менә шушы сүзләрне: рар, рир, рур, ир. Бер бит тутырга кирәк шушы юлны язып. Аннан соң инде шушы з harfi белән әз, из, уз, зар, зир, зур, раз, риз, руз, әзру, изру, узру, урзу. Шушы сүзләрне шулай язып бер бит тутырга кирәк. Менә шулай күбрәк язган сайын, күбрәк укыган сайын инде безнең истә яхшырак калачак инде, һәм без инде тизрәк алга барачакбыз инде. Үзләштерүебез безнең шушы хәрефләрне, аның укылышын, язылышын сыйфатлырак, яхшырак барачак. Шуңа күрә тырышыйк көн сайын һәрбер хәрефне 10 тапкыр укып чыгарга, һәм инде һәрбер хәрефне инде бершәр бит язып чыгарга, һәм шушы хәреф белән килгән сүзләрне дә инде бершәр бит язып чыгарга инде. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә инде тәүфыйк, һидаят бирсен, тырышлык бирсен, иң мөһиме инде дәвамлык бирсен. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә гамәлләрнең иң яратканы Аллаһ каршында. Ул әз булса да дәвамлы булганы. Менә без көн сайын әз генә шөгыльләнсәк тә, бер ярты сәгать кенә көн сайын, әмма ләкин дәвамлы булса, Аллаһ та бу гамәлләребезне күпкә ярата. Без мәсәлән алабыз ди ошо хәрефләрне көне буе 2-3 сәгать укыйбыз да, аннары инде 1-2 көн калдырабыз, бер атна инде тотып та карыйбыз. Аннан соң инде тагын тотабыз, 1-2 сәгать утырабыз, тагын калдырабыз. Менә шундый гамәлгә караганда без көн сайын яртышар сәгать, 20 минут шушы хәрефләрне укып, язып өйрәнәбез икән, әмма ләкин ул көн сайын булса, менә бу гамәлләр безнең хәерлерәк һәм бәрәкәтлерәк һәм нәтиҗәгә һәм уңышка ирештерәчәк. Чөнки моңа дәлил дә бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте бит, Айша анабыздан килә бу хадис, Бухари җыентыгында килә, сахих хадисләрдән: "Ахаббу а'мал илаллаһи адвамуха ва ин қаллади." Аллаһ каршында да иң яраткан да, иң сөекле гамәлләр ди, әз булса да дәвамлы булганнары ди. Шуңа күрә нинди генә тел өйрәнәбез икән, нинди генә эш эшлибез икән, әгәр дә ул көн сайын була икән, кичкенә генә адымнар, әмма ләкин ул дәвамлы көн сайын, бу безне уңышка илтәчәк, бу безне инде хәерле нәтиҗәгә ирештерәчәк инде. Шуңа күрә менә без көн сайын булса да әз генә укыйк, өйрәник, языйк, һәм һичшиксез Аллаһ Тәгалә безгә инде бу эшебездә уңышлык бирәчәк инде. Һәм инде тагын бер нәрсә, ниятләребезне дөрестлек, һәрбер эшебез, һәрбер изге гамәлебез ул бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә булсын. Аллаһ Тәгаләнең савабын өмет итеп, Аллаһ Тәгаләнең хәер бәрәкәтен өмет итеп өйрәнергә кирәк. Кешеләр алдында мактану, масаю булырга тиеш түгел. Мондый гамәл була икән, киресенчә без хәсрәттә булачакбыз. Һәм инде Аллаһ Тәгалә бу эшебездә бәрәкәт бирмәячәк. Шуңа күрә ниятләребезне төзәтик, бары тик инде ихластан, шикерсез булыйк Аллаһ Тәгалә белән. Ихластан гына Аллаһ ризалыгын өмет итеп кенә өйрәник. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.